Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында Татарстан хәбәрләре тапшыруы студияда Илгиз Шәкуров. Душанбе көне яңалыклары турында киләсе ярты сәгатьтә. Ул дәүләт гаепләүчесе сораган җәзаны йомшартуларын сорый. Илназ Галәвиев бүген судта соңгы сүзен әйтте. Аның фотонуннан безнең бала кайтмый бит. Акча да сорамадык, безгә кирәкми аның акчасы да. Утырыштан Гөлназ Сайфетдинова. Ел башыннан бирле Казандагы су үткәргечләр узатырган 80 урында җир убылган. Бу уже ничә ел бит. Ни өчен торбалар тишелгән сайын аларны вакытында ямап өлгермиләр? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Ифтар һәм мода нинди уртаклык бар? Фэшн. Без гомумән брендларны да күрсәтәбез. Кызлар да аралаша. 7нче фэшн ифтарның ничек узуын Инзилә Хусәйнова да күреп кайтты. Бүген Татарстан югары судында Илназ Галәвиев эше буенча якларны тыңлау төгәлләнде. Гаепләнүче мәхкәмәдә үзенең соңгы сүзе белән чыгыш ясады. Узган утырышта прокурор Илдус Нафыйков Галәвиевне гомерлеккә ирегеннән мәхрүм итүләрен сораган иде. Беренче 5 елга төрмәгә утыртырга, калган вакытын махсус режимдагы колониягә күчерергә тәкъдим итте. 2 ел элек 175-нче гимназиядә булган фаҗигадә 9 кешенең гомере өзелде. Зыян күрүчеләр 600-дән артык, эш материаллары 300 томнан арта. Матди һәм рухи зыян күләме 100 миллион сумнан арта. Адвокат җәзаны йомшартуларын сорап нинди дәлилләр китерә? Галәвиев килгән зыянны ничек капларга җыена? Суд залыннан Гөлназ Сайфетдинова. Бүгенге утырышка кеше айрыша күп килде. Зыян күрүчеләр Галәвиевнең әтисе, журналистлар эш карала башлаган көннән соң беренче мәртәбә залга видеокамералар белән керергә рөхсәт иттеләр. Дөрес берничә минутка гына. Алай булса да гаепләнүчегә бу ошамады. Әрле-бирле йөренде, сүгенеп кычкырды. Галәвиев йөзен капюшоны белән каплап иелеп утырды. Видеооператорлар чыгып киткәч тынычланды. Адвокатка кадәр аның үзенә сүз бирделәр. Дәфтәр тутып ныклап әзерләнгән кебек чыккан иде, әмма сүзе кыска булды. Ул дәүләт гаепләүчесе сораган җәзадан 5 ел төрмә вакытын алырга сорый. Булай да гомерлеккә иректән мәхрүм ителү яный бит. Алай булгач минем тикшерүгә теләктәшлек итүнең мәгънәсе дә булмаган ди. Зыян күрүчеләрдән гафу үтенде. Аннан соң сүзне адвокаты Руслан Нуриәхмәтов алды. Җинаять эшенең 5 маддәсе буенча гаепләнүчегә карата җәзаны йомшартуны сорый. Милеккә махсус зыян салу буенча аклауны үтенә, чөнки мәктәпне юк итү нияте расланмады ди. Шулай ук үткәрелгән экспертиза нәтиҗәләрен искә төшерде. Алар бер-берсенә каршы килә. Беренчесе Галәвиевне үз акылында түгел дип таба, икенчесе сәламәтлегендә тайпылыш юк, гамәлләрен аңлап кылган ди. Адвокат беренчесен исәпкә алу дөрес дигән фикердә. Галәвиевнең күп санлы хроник авырулары булуын исәпкә алуны сорый, җинаять җаваплылыгына тартмыйча мәҗбүри дәвалауга җибәрү кирәклеген әйтә. Әлбәттә, бернинди җәзада булган хәлләрне төзәтә алмый, халык булганнарны кайтарып булмый. Шулай да мин дәүләт гаепләүчесе сораган җәзаны артык кырыс дип, шул исәптән беренче 5 елны төрмәдә уздыру җәзасын кулламаска була дип саныйм. Галәвиев үзе соңгы сүзен әйтер алдыннан әзерләнергә кирәк дип вакыт сорады. Әмма 2 сәгатьтән соң моңа кадәр әйтелгәннәргә әллә ни өстәмәде. Барлык зыян күрүчеләрдән гафу үтенәм. Бернинди сүзләр дә, акчалар да үлгән кешеләрне кайтара, инвалидларны сәламәт итә алмый. Мин барлык түләүләрне капларга тырышачакмын. Колониядә эшләү белән генә шикләнмичә, китап язарга тырышып карыйм. Шулай түли алырмын. Мин Алла булмадым һәм алай дип санамыйм да. Тагын бер тапкыр барлык гамәлләрем өчен гафу үтенәм. Карап торган бердән бер балабызны югалттык. Аның фотонуннан безнең бала кайтмый бит. Акча да сорамадык, безгә кирәкми аның акчасы да. Ничек җәзалап үтерде? Алар аның күзенә карап жаттылар, ул аларга атты. Ничек жестоки булган безнең балалар белән. Аңа да шулай булсын дип. Бездә мөселманнарда простить итәргә кушалар да. Но мин мондый хәлне итә алмыйм. Гафу итә алмыйм. Балалар ничек каны бер тукниенә хәле агып үлделәр, алар тилмереп мискеннәр. Бу самый шундый картриджлар белән азаплап үтерә торган шуның пул. Ул да шулай җәзасын алсын төрмәдә. И все, башка сүз юк. 2 ел элек май аенда булган фаҗигадә 9 кеше, шул исәптән 7 баланың гомере өзелде. 139-ның сәламәтлегенә авыр зыян салына. Суд утырышлары узган елның ноябрендә башланган иде. Бүген гаепләнүче соңгы сүзен әйтте. Хәзер судьяның хөкем карары чыгаруын көтәсе. Аны игълан итү 13 апрельгә билгеләнде. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.
Дәвам итәбез. Ел башыннан Казанда су үткәргеч турбалар тишелү сәбәпле 79 урында җир убылган. Бу былтырның шушы вакыты белән чагыштырганда 2 тапкырга күбрәк. Бу хакта бүген Башкала мэриясендәге эшлекле дүшәмбедә сөйләштеләр. Химия һәм ТЭЦ урамнарында бер линиядә 10 җирдә авария килеп чыккан. Инде 3 ел буе төзекләндерелә торган Чистай урамындагы коллекторда да яңа тишек барлыкка килгән. Сәбәпләре инженер шелтәрләренең тузуында дип аңлата белгечләр. Ни өчен аварияләрне вакытында төзәтеп булмый? Чистай урамында ремонт кайчанда булса бетәчәкме? Рания Абдрахманова тулырак. Бір ел менә былтыр шундый интекте ул сосис белән бөтен подвал тулды. Аны чистартмадылар. Гел нык замучили. Гөлнур Фәтхуллина яшәгән йорт Казандагы төньяк коллектордан иң зур зыян күргән тракларның берсе. Юынтык сулар өйнең подвалына тулган була. Исенә чыдарлык түгел иде диләр. Нык исе килә. Менә 3 ел элек вообще бөтен подвалларны затопить итте бу коллекторлар. Аннары нык исе килә, и эстетично некрасиво. Сосистән Чистай урамындагы 60-нчы йортта яшәүчеләр дә зарлана. Урам як тәрәзәләрне ачырлык түгел диләр. Парковаться сложно, приехать сложно. Потом Коллекторны төзекләндерү сәбәпле юлны яптылар, хәзер машина белән ишек алдына керергә авыр. Аннары тәрәзәләр шул якка чыкса, сосы инде 3 ел шулай. Әмирхан һәм Чистай урамнары киселешендәге бу җир беренче тапкыр 3 ел элек убылган иде. Шуннан соң юлның бер өлеше әйләндереп алынды. Инде шул вакыттан бирле ремонт эшләре бара. 3-нче төньяк канализация коллекторының 2 чакрымлык өлешен төзәтәләр. Эшләрнең ни өчен озакка сузылуын бүген эшлекле дүшәмбедә мэр Илсур Метшинга аңлаттылар. Северный коллектор, он общей протяженностью. Өченче төньяк коллекторның гомуми озынлыгы 8 чакрым тирәсе. Гавриловтан Несмелов урамына кадәр сузылган. Шуның 4 чакрымы тулысынча тузган. Былтыр төзекләндерә башлаган өлешнең 800 метрын гына ясый алдык. Калганына акча җитми. Бу проблеманы хәл итү юлларын эзлибез. Сам коллектор 80-го года рождения, вроде бы он относительно свежий, но износ практически 100%. Казандагы су үткәргеч турбаларының күбесе узган гасырда ук төзелгән. 1930 елларда сузылганнары да бар. Шуңа бик тузганнар. План буенча ел сайын аларның 3-4% яңартылырга тиеш булса, чынлыкта бу эш башкарылмый. 1%ка да тулмый диләр. На сегодняшний день не все как планировали. Бүген эшләр план буенча бармый. Төньяк коллекторны төзекләндерү вакыты һаман кичектерелә, чөнки яңа урыннарда җир ишелә. Акча проблемасы гына түгел, эшче куллар да җитмей. Коллекторны төзекләндерү катлаулы эш, канализация суы агуны туктатып булмый бит. Шуңа әйләнгечтән үткәргечләр сузыла. Югары вольтлы кабель линияләрен күчерергә кирәк. Бу да вакытны ала. Аны бит тәэмин итүче оешмалар белән килештереп эшләргә кирәк. Требует не только непрерывного процесса в городском хозяйстве, но и большой работы со смежными подрядчиками, снабжающими организациями. Бу ел дәвамында Казанда барлыгы 28 чакрым су үткәргеч турбаларны төзекләндерү планлаштырыла. Ремонт эшләре Гадел Кутуй, Ломжи, Халитов һәм тагын 10 артык урамда башкарылачак. Без хәзер шуларның берсендә, Толстой урамында, биредәге су үткәргеч турбалар урамның уртасыннан уза. Димәк, аларны төзекләндерү өчен әлеге урамны тулысынча диярлек казырга һәм биредә хәрәкәтне вакытлыча чикләргә туры киләчәк. Су белән тәэмин итүдә эзеклекләр булмасын өчен дә чаралар күрелә. Былтыр яңа 5 скважина брауланган. Азина һәм ТЭЦ су үткәрү станцияләрендә электр җайланмалары алыштырыла. Ут беткән очракта су суырту җайланмалары сүнмәсен өчен 6 станциягә резерв ут чыбыклары сузылган. 1100 технология җиһазы монтажланган. Булар барысы да 700 мең кешенең өенә су керсен һәм чыксын өчен башкарыла. Моңа 1,5 миллиард сум акча тотылган. Большим шагом вперед стала реконструкция и модернизация биологически очистных сооружений Казани. Биология юлы белән юынтык суларны чистарту корылмаларын төзекләндерү һәм яңарту эше зур адым. Илдә беренчеләрдән булып Казанда ләм кырлары культивацияләнде. Ул 60-нчы елдан бирле файдаланып, анда меңләгән пычрак ләм иде. Ремонт корылманың мөмкинлекләрен арттыра. Хәзер Россия президенты әйткән федераль программаны көтәләр. Аның буенча бүлеп бирелгән акча су үткәргеч шелтәрләрнең бер өлешен төзекләндерергә мөмкинлек бирер иде диләр. Рания Абдрахманова, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы. Түбән Кама хакимиятендә сабыйга балалар бакчасында урын булмаган очракта бу хәлдән чыгу юлын тапканнар. Ата-аналар ул кызларын урыны булган мәктәпкәчә учреждениеләргә йөртеп тора ала. Үзләре теләгән балалар бакчасында урын бушагач, шунда күчерү мөмкинлеге биреләчәк. 2021 елдан кертелгән мондый алымнан инде 100 гаилә файдаланган. Шул ук вакытта әти-әниләрнең беренчел гаризасы ничек бар шулай саклана. Түбән Каманың яңа микрорайоннарындагы 9 балалар бакчасында урыннар калмаган. Ә шәһәрнең иске өлешендәге мәктәпкәчә учреждениеләргә йөрүче балалар аз. Әти-әниләргә балалар бакчасын 1 майга кадәр сайларга кирәк. Быел аларга 4000 сабый урнаштырылырга тиеш.
На территории нашего района Бу бик отышлы юл әти-әниләрнең төп чираты да саклана. Ул килеп җиткәнче сабыйларын башка балалар бакчасына да йөртеп тора алалар. Сейчас очень важно, чтобы мы правильно. Шәһәрнең иске өлешен анда яшьләр дә килеп урнашсын өчен яңарту мөһим. Узган ел каланың бу өлешендә 3 балалар бакчасын ябырга туры килде. Шәһәр төзелеше сәясәте белгечләренә әлеге мәсьәләне истә тотып эш итәргә кирәк. Бу атнада республиканың кайбер районнарында өмә үтәчәк, әлбәттә дә шәһәрне чистартырга чыгарга тиешләр. Бүген хакимияттә үткән киңәшмәдә бу эшне тиешле дәрәҗәдә оештырырга кушылды. Әйләнә-тирәне чүптән арындыру белән бергә корган үләнне җыеп алу кирәклеге дә искәртелде. Аның янып китү куркынычы бар. Мондый хәл Әлмәттәге сәнәгать зоналарының берсендә килеп чыккан иде. Утны тиз арада сүндерә алдылар. Янгынга каршы тору өчен казылган махсус чокыр ялкынга ерак китәргә ирек бирмәгән. Район башкарма комитеты җитәкчесе ут күзне булдырмый калу өчен тиешле чараларны күрергә кушты. И сельхозпредприятия должны на это делать упор. Ол хуҗалыгы предприятиеләре җитәкчеләре дә бу эшкә аерым игътибар бирергә тиеш. Янгынга каршы чокырлар казылган булсын. Апрель айы туган тел көне белән дә истәлекле. Башкалада Тукай, аның туган көне милләт язмышына багышланган дистәләгән чара оештырылачак. Апрель айы дәвамында Камал театры сәхнәсендә Апош театр студиясе үз тамашаларын куя. Ай ахырында 30-нчы тапкыр Ягымлы яз татар милли мәдәнияте фестивале узачак. Быел ул Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына багышлана. Бу юнәлештәге тагын бер бәйге Саума Казан конкурсы. Анда рәссамнар Казанның сәнгати образын булдырырга тиеш. Тагын бер чара үз телен бәйгесе, ул 1 апрельдән башланды. Максаты балалар һәм яшьләр арасында татар телен өйрәнү һәм үстерү юнәлешендәге эшләрне таныту. Приз фонды 2 миллион сум. Бәйгедә катнашучылардан туган телне өйрәнүнең гадәти булмаган нәтиҗәле алымнарын көтәләр. Бу 5 проект içinde Татар-Рус һәм Рус-Татар сүзлекләре өчен электрон тышча проекты, Skype татар телендә онлайн аралашу клубы, яшь натуралистларның өстәл китабы Яшел китап, нәниләр өчен бөҗәкләр Алдаша беләме энциклопедиясе, Казан хикәяләре дип аталган татарча комикслар җыентыгы. Әлеге китапларның һәр кайсы 1000 дәнә тираж белән басылып чыкты. Аларның барысында китап кибетләрендә яки онлайн сатып алырга мөмкин. Бу атнада православие дине вәкилләренең төп бәйрәме Пасха билгеләп үтелә. Быел ул 16 апрельгә туры килә. Төнлә барлык чиркәү һәм гыйбадәтханәләрендә дуга кылачаклар. Казан һәм Татарстан митрополиты Кирилл Казан Изге Ана иконасы соборында булачак. Анда гыйбадәт төнге 11дә башлана. 16 апрель төнендә халык өчен махсус җәмәгать транспортлары йөриячәк. Үзәк стадион тукталышында төнге 2дә гыйбадәт кылучыларны 5 автобус көтәчәк. Алар Дәрвишләр бистәсе, Азина 1, 10 микрорайон, Юңасавин һәм Авиатсөлеш, Киров районына таба хәрәкәт итәчәк. Җәмәгать тәртибен хукук сакчылары саклаячак. Татарстанда йортның гомуми чыгымнарын арттырып исәпләмәячәкләр. Моңа ничек ирешә алганнарын Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Хукук саклау һәм гражданнар иминлеген тәэмин итүдә хезмәттәшлекне арттыру. Булар хакында бүген Рөстәм Миңнеханов Россия эчке эшләр министрының беренче урынбасары Александр Горов белән сөйләште. Республика рәисе полиция генерал-полковнигын эш бүлмәсендә кабул итте. Әңгәмәдә Татарстан эчке эшләр министры Артем Хахорин, рәис хакимияте җитәкчесе Әсхәт Сәфәров та катнашты. Казан Кремлендәге Татар халкы һәм Татарстан Республикасы дәүләтчелеге музеенда дипломат Тимур Акулов истәлегенә багышланган күргәзмә ачылды. Исән булса аңа 25 апрельдә 70 яшь тулган булыр иде. Тимур Акулов 2018 елда арабыздан китте. Ул Татарстанның беренче президентының киңәшчесе вазифасын башкарды. Тимур Акулов республикадагы тышкы сәясәт эшчәнлеге ведомствосына нигез салучы да. 90нчы елларда чит илләр белән эшлекле мөнәсәбәтләр булдыруда башлап йөрүчеләрнең берсе. Күн сайын очрашсак та бар-бар мындай минутларын кадерен белергә кирәк. Дорожить надо. Тормышның да, кешеләрнең дә кадерен белергә кирәк ди Минтимер Шәймиев. Дәүләт киңәшчесе Тимур Акулов белән бергә эшләгән чордагы якты хатирәләрне искә төшерә. Республика тормышы өчен үтә дә мөһим еллар онытылмаслык ядкар булып тарихка уелып калган. Минтимер Шәймиев Татарстан президенты вазифасын башкарган елларда Тимур Акулов чит илләр белән мөнәсәбәтләр буенча аның киңәшчесе иде. Тимур Юрьевич, востоковед. Ни мало, ни много мы с ним проработали 19 лет. 19 лет и советником. Значит, по сути дела, роль Министерства иностранных дел в то время с нашими усеченными правами, благодаря тому, что, вот я прошу обратить внимание, благодаря тому, что у нас сложились
такие добрые отношения арабским миром, среди арабских стран нет недружественных России сегодня. Тимур Акулов bilimli de, tecrübeli de, merhametli de iledi işirdaşları. Nәк менә аның тырышлыгы белән Россия ислам дөньясы дип аталучы стратегик төркем һәм Татарстанның чит илләрдәге вәкиллекләре оешкан. 1995 елда Кандагар шәһәрендә безнең учучылар самолет белән талибларга әсирлеккә эләккәч, Тимур Акулов Татарстаннан сөйләшүләр алып баручылар төркемен җитәкләгән. Казанның 1000 еллыгына әзерләнгәндә башка дәүләтләр белән эшләү аның карамагында була. Тимур Акуловны Татарстанның чит илләр министры дип атаганнар. Всегда с большим уважением, большой теплотой вспоминаем первого дипломата республики Тимура Юрьевича. Без һәр вакыт Татарстанның беренче дипломаты Тимур Акуловны зур ихтирам хисләре белән искә алабыз. Вакыт үткән саен аның шундый олы җанлы кеше икәнен, зур эшләр башкаруын аңлыйбыз. Ул чыннан да кыю, тырыш һәм үз эшенең остасы иде. Большого профессионализма, человек мужественный, человек смелый. Телләр белгән, илләр гизгән дип юкка гына әйтмиләр. Бүгенге күргәзмәнең ачылыш тантанасында әйтүләренчә, нәкъ менә Тимур Акуловның чит телләрне һәм башка халыкларның тарихын, гореф-гадәтләрен яхшы белүе башка дәүләтләр белән уртак мөнәсәбәтләр урнаштырырга ярдәм иткән дә. Иң мөһиме, аның характерындагы көчле һәм итәгатьле сыйфатлар. Бүгенге күргәзмәнең Казан Кремлендәге Дәүләтчелек музеенда узуының да тирән мәгънәсе бар. Нәкъ менә Тимур Акулов республиканың икътисадын һәм аның сәясәтен ныгытуга күп көч куйган шәхесләрнең берсе. Тимур Акуловның якыннары, балалары, оныклары да күргәзмәгә килгән. Минтимер Шәймиев музейдагы экспонатларны кызыксынып һәм горурлык хисләре белән карый. Биредә тәкъдим ителгән һәр әйбер Тимур Акулов турында якты хатирәләрне яңарта. Монда нигездә фотосурәтләр, анда эшлекле очрашулар тасвирланган. Шулай ук шәхси әйберләре, бүләкләре дә бар. Гаиләдә ул ярдәмчел ир, кайгыртучан ата иде ди хатыны. Йомшак, итәгатьле кеше иде. Гаиләгә бик күп хөрмәт күрсәткән, апаларын бик яраткан, әнисен бик яраткан, оныкларын, балаларны әлбәттә хөрмәт итә кешеләрне. Шуңа күрә бик күп дуслары бар иде. Бөтен дөньядан дип әйтергә мөмкин. Аның белән эшләү уңайлы да, җаваплы да иде ди күргәзмәгә килгән хезмәттәшләре. Ул бик кешелекле булды. Коллега буларак ул бик тәҗрибә кеше булды. Нык белемле, тәҗрибәле кеше булды. Казан Кремлендәге музейда дипломат Тимур Акуловның тууына 70 ел булуга багышланган күргәзмә бер ай эшләячәк. Анда 100дән артык экспонат белән танышырга мөмкин. 25 апрель көнне Тимур Акуловның туган көнендә ул яшәгән йортка истәлек тактасы куелачак. Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа гасыр каналы. Укытучыларның уртача хезмәт хакы 42 мең, файдалы казылмалар чыгару өлкәсендә бу сан 80 меңгә җитә. Шул ук вакытта кондиционерлар куючылар һәм күңел ачу өлкәсендә эшләүчеләр мөгаллимнәрдән күбрәк акча ала. Бүген Дәүләт Советының социаль сәясәт комитеты утырышында яшәешнең мөһим өлкәләрендә хезмәт хакының чагыштырмача түбән булуы турында сүз кузгаттылар. Депутатлар һәм министрлык вәкилләре җыелган бу киңәшмәдә республика хөкүмәтенең үткән елгы эшчәнлеге буенча хисап тыңланды. Бу документны Дәүләт Советының киләсе сессиясенә чыгарачаклар. Икътисад министрлыгы мәгълүматы буенча 2022 ел ничек кенә катлаулы булмасын, декабрьгә республикада уртача хезмәт хакы 52 мең сумга җиткән. Бу ел башына караганда 7 меңгә күбрәк. Идел буе федераль округы буенча иң югары дип санала. Разница в заработных платах не только по отраслям, но и разница в заработных платах в различных муниципальных образованиях. Хезмәт хаклары төрле өлкәләрдә генә түгел, муниципалитетларда да аерыла. Хезмәт хакын арттыру юнәлешендә чаралар күрергә кирәк. Икътисад күзлегеннән чыгып караганда, моның өчен хезмәт җитештерүчәнлеген арттыру шарт. Быел Татарстанда рәсми төстә эшләүчеләр саны 25 мең кешегә арткан. Бу соры базардан чыгучылар, моңарчы өйдә бала караган әниләр һәм республикага күченеп килүчеләр. Хезмәт министры Эльмира Зарипова әйтүенчә, бүген Татарстанда 7 мең эшсез бар, ә вакансияләр саны 39 меңгә җитә. Республика предприятиеләрендә инженерлар, электр һәм газ белән эретеп ябыштыручылар, машина йөртүчеләр, программалаштыручылар, штукатурчылар, таш салучылар, шәфкать туташлары, табиблар, агрономнарга сорау зур. Шул вакытта
соңгы ел төзелеш, йөк ташу һәм саклау, электрон сәүдә, мәгълүмат һәм элемтә технологияләре өлкәләрендә хезмәт куючыларның кинәт артуы күзәтелә. Ә менә су белән тәэмин итү, чүп җыеп утилләштерү, торак сату өлкәсендә хезмәткәрләр киресенчә кими. Демография илкүләм проекты буенча федераль бюджет хисабына 7 төрле категория гражданнарны иң кирәкле белгечлекләргә укыту каралган. Узган ел 9171 кеше һөнәр үзләштергән, һәм аларның 92% үз белгечлеге буенча эшкә урнашкан. Хезмәт урыны табуның тагын бер ысулы вакансияләр ярминкәсе 15 апрельдә ул беренче тапкыр гомум Россия күләмендә үтәчәк. Хәзер бит балалар күбесенчә кемдердер мәктәпне бетерә, кемдер уку йортын бетерә, кем булып барырга, кая барырга, нинди һөнәр үзе өчен сайлап алырга. Без бу ярминкәгә балаларның гына түгел, аларның әти-әниләрен чакырабыз, чөнки алар белергә тиеш, кая аларның балалары укырга керергә, нинди мөмкинчекләр бар, нинди хезмәт хакы булыр. Бу ялларда Казанда гадәти булмаганча авыз ачтылар, башкалада 7нче тапкыр фэшн ифтар уздырыла. 90ннан артык модель мөселман модасы үрнәкләрен тәкъдим итте. Кунакларның һәм оештыручыларның киемнәре, залдагы декорацияләр барысы да ак төстә иде. Бу хатын-кызның сафлыгын, иреген чагылдыра. Фэшн ифтарда мөһим социаль проблеманы күтәргәннәр, ул гаиләдә хатын-кызларны җәберләүгә юл куймау. Толырак Инзилә Хөсәйнова. Менә образ сайладым шундый матурда. Минем бардовый бар иде. Эльвира Хайруллина авыз ачуга берничә сәгать алдан килгән, чөнки бу ифтар башкаларыннан аерыла. Биредә мөселман хатын-кызлары өчен төрле киемнәр, бизәнү әйберләре тәкъдим итәләр. Ифтар башланганчы һәр гүзәл зат аларны карап калырга тели. Ашкына түгел, монда вот именно такой зур ифтар, монда күрсәтәләр дә модаларны. Ифтар, то есть кеше җыела, шундый матур итеп, хатын-кызлар шундый матур ак киемдә, как невесты. Быел ифтарга хатын-кызларны актан киенеп килергә чакырганнар иде. Бу юктан гына түгел, оештыручылар хатын-кызларны гаиләдә җәберләү темасын күтәрергә уйлаганнар. Актыс исә хатын-кызларның иреген һәм сафлыгын чагылдыра. Төп максатыбыз хатын-кызларга ярдәм итү. Бу тема бар. Аның турында сөйләшергә кирәк. Беренче ифтардан соң шундый матур историялар бар. Хатын-кызлар яулыклар киеп, дингә кергәннәре дә бар. Без анарга да бик шатбыз. Бу чара дин юлына басарга теләгән кызларга ярдәм итүне күздә тота. Ничек киенергә һәм үзеңә туры килердәй образ сайларга кирәклеген мөселман модасы үрнәгендә аңлаттылар. Биредә классик стильгә дә, рәсми образларга да, спорт костюмнарына да урын бар. Республикада тегелгән киемнәрдән тыш Карачай-Черкес Республикасы, Түбән Новгород һәм Нальчик шәһәрләре мөселманнары брендлары тәкъдим ителде. Үзеңне күрсәтеп, кешеләрне карап, менә төрле модаларга карап, төрле кул эшләнмәләрен сайлап алырга бик зур мөмкинчелекләр бар дип уйлыйм. Хатын-кызларга бер-берсенә карап, яулыклар бәйләп йөрергә, ничек киенергә мөмкинлек бирә. Быел подиумга 90ннан артык модель чыкты. Һәрберсе ислам дине кануннары буенча тегелгән заманча киемнәрне тәкъдим итте. Инзилә Хөсәйнова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанга регби буенча Россия чемпионатында көмеш медальләр яулаган Стрела командасы кайтты. Бу республиканың әлеге спорт түрі буенча беренче шундый югары нәтиҗәсе. Ярымфиналда уенчылар Санкт-Петербург командасыннан 12-гә 7 исәбе белән үстен чыга һәм бары тик финалда гына Пензаның Локомотивына җиңелә. Татарстан спортчыларын Казан аэропортында каршы алырга хезмәттәшләре, җанатарлары һәм республиканың спорт министры килде. Сочи-Казан арасын Татарстан спортчылары бүген айрыша дулкынланып һәм шатланып үтә. Чөнки алар регби буенча Россия чемпионатыннан туган якларына көмеш медальләр һәм кубок яулап кайта. Бу республиканың спорт тарихында регбичыларның беренче шундый югары нәтиҗәсе. Алар ярышларның барлык этапларында 64 балл туплый. Бу спорт авырлыклар көтмәгәндә дә киләләр. Соңгы турга без ул авырлыкларны үтеп җиңел уйлар белән әйбәт чыгыш ясадык. Регби сегодня один из популярных и такой динамичный. Регби бүген республикада бик тиз үсеш ала торган спорт төрләренең берсе, аны каравы да, уйнавы да бик кызыклы. Егетләрнең чемпионатта көмеш яулый алулары да яхшы күрсәткеч. Бу бездә регбины танытырга тагын да этәргеч бирә. Очень смотрибельный вид спорта. Бүген спортчыларны каршы алырга аларның тугры тамашачысы, җан атарлары, туганнары һәм инде яшь спортчылар да килгән иде. Без бу вакыйгага 5 ел омтылдык. Киләсе ел
елга без һичшиксез чемпион булачакбыз. Чөнки безнең клубның девизы «Ур бас», что в переводе с татарского означает «Коси дави». Стрела командасы ұсталығын соңғы 3 елда шақты шумарткан. Әйтік 2020 елда олар исәп таблицасының 5-ші урынында булган. Түгел 1 елдан олар 4-ші урынга, һәм быел ниһаят 2-ші урынга кадәр күтәрелде. Хәзер Казан спортчылары алдында торган төп максат әлеге уңыш баскычыннан менүләрне дәвам итү. Рүзәл Шарипов, Роман Фенин, Яңа Гасыр каналы. Дүшәмбе хәбәрләре шундый булды. Рекламадан соң һава торышы фаразы белән Эльвина Насыйбуллина таныштырыр. Исән-имин булыгыз. Лада Гранта с выгодой до 80 тысяч рублей по программе утилизации или трейд-ин. Как уничтожить колорадского жука? Карада с усиленным эффектом. Убивает и жуков, и личинок. Карада защищает картофель надолго. А чем вам нравится стиральная паста Альба Актив? Белье такое белое, даже без кипячения. Отлично справляется со сложными пятнами. Отстирывает даже в холодной воде. Альба Актив. Стирает чисто, эффективно, безопасно. С 7 по 18 апреля на 2-м этаже в Казанском ЦУМе распродажа индийских товаров. Кәрим Тинчурин театры сезне татар теле, сәхнә теле, аферист һәм яратам битте-китте комедияләренә чакыра. Премьераларыбызга рәхим итегез. Компания «Луидор» представляет современный городской кроссовер «Москвич-3» с выгодой до 250 тысяч рублей. Яркий дизайн, современный и экономичный 1,5-литровый турбированный двигатель, светодиодная оптика, бесключевой доступ, панорамный люк и многое другое. Все это «Москвич-3». Совершите пробную поездку уже сегодня в дилерском центре «Луидор» по адресу Казань, Сибирский тракт 59. Подробности по телефону 8 800 2002 402. Көн чыгышның сихри бизәкләре, зауыклы хыял бизәкләренә үрелгән нәфис алтын сызыклар. Миллионлаган йөрәкләрне яулаган бизәнү әйберләре. Көн чыгышның алтын сихри коллекциясе белән бергә балка. Оператор шилтәрендә Ювелирочка телеканалын карагыз. Эмис – натуральный виноградный концентрат. В честь праздника Рамадан акция при покупке одной упаковки Эмис Таврический. Целая упаковка лимонада в подарок. Дома у сада. Новый квартал сад от Акбарс Дом. Жить, чтобы мечтать и создавать. Акбарс Дом. Дом там, где мы. Только в апреле Geely Canafta объявляет дни рекордных выгод. На весь модельный ряд Geely честная выгода до 690 тысяч рублей. Сдайте свой автомобиль и уезжайте на новом Geely Canafta 230 30 30. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда кояшлы һәм коры һава саклана. Киләсе минутларда тулырак танышырбыз. Яндекс Погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк көнчыгыш Бөгелмә баулы Ознакайда аяз, температура көндез якынча 10 градус җылы, төнлә 3 градуска кадәр салкын. Төньяк көнчыгыш районнарда Түбән Кама яршаллы, Алабугада кояш чыгачак, көндез 12 градуска кадәр җылы, төнлә шулай ук 3 градус салкын. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида шулай ук аяз, көндез температура уртача плюс 11 градус, төнлә 4 градуска кадәр салкын. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава, көндез якынча 13 градус җылы, төнлә 4 градуска кадәр салкын. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә кояшлы, көндез монда да уртача температура 15 градус җылы,
төнлә якынча 2 градус салкын. Чистай, Әлмәт, Мамадышта шулай ук кояшлы, көндез уртача 13 градус жылы, төнлә 3 градуска кадәр салкын. Алдагы тәүлектә температура сизелерлек артачак дип фаразлый синоптиклар. Башкалабыз Казанда алмашынучан болытлы һава, көндез 15 градуска кадәр жылы, төнлә уртача 3 градус салкын. Җил көньяк көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 761 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 55%. Җирнең магнит кырытыныш бүгенгә менә шулар иде. Студиядә Эльвина Насыбуллина. Сау сәламәт булыгыз.